зарланма. Ауыр елға туры тудым дейіп, тұрмышымнан жігіт зарланма. Мен ерексіз милләт улы дейіп, түбәнсінмә туған, хурланма. Ал құралың шық майданға, сайла өзіңе туры юл. Үз иркіңе үзің хұжа, вожданыңның қылы бол. Болма қорқап, бол охарман, күрәш диңгізіңдә үзің ез, заманыңны ауырлаушы, қылып бұғауларын өс. Біздің мына халық, татар халқы игіліктен таралған. Аның сәбәпләре, иреклі күннен туған жерін ташламайық. Иреклі күнне ул башқа мәмләкәт кешесенә әверелмәй. Аның ниндидер объектив шартлар, гайре табигый хәлләр мәҗбүр итә. Һәм монда безнең инде Рәсәй дип аталган менә илебездә Советлар империясында сугышлар, башкалар булып торган, шуңа күрә аларның инде чит илләргә, мәмләкәтләргә китүе ул гайре табигый күренеш түгел. Һәм менә инде бигрәк тә Октябрь инкыйлабыннан соң, һәм сугыш вакытында, һәм шуңа күрә менә кай вакыт безнең Совет чорында андыйларга мөнәсәбәт тискәре булды. Булар инде илдән киткән, булар качкын вә фәлән, ләкин алар биттеге адәм баласы. 20нче ел башында безнең милли тормышыбызда теге милли идеялар. Дине дә бар, башкасы да бар, азатлык идеялары. Октябрь инкыйлабыннан соң булар üzülә бездә. Анда инде теге партия карашлары башкалар, һәм шушы 20нче ел башындагы традициябезнең иммиграциядагы мөһаҗирлектәге вәкилләребез дәвам иттерде. Моның әлбәттә иң беренче башында Баяз Исхакый тора. Аннан тыш хәзер ниләр? Садри Максудилар, аннан инде Хөсәйн Габтүшләр, башкалар шушындый тора. Димәк, шушындый традицияны дәвам иттергәннәр. Һәм инде менә безнең 19-нчы узган гасырның 80нче еллар ахыры 90нчы елларда милли азатлык хәрәкәте бик нык күтәрелеп киткән икән, бу юктан гына түгел. Бердән регуль шартлар булган, икенчедән менә шушы иммиграциядагы безнең вәкилләребез, алар инде 20нче ел башындагы азатлык, милли азатлык идеяларын дәвам иттереп, үстереп безгә тапшырганнар. Һәм менә бу бик мөһим момент. Шуңа күрә дә без 90нчы елларда шундый югарлыкка җиттек. Шиһап Нигъмәти Азатлык радиосының иң беренче директоры анда бер бүгелмә абзый булган, һәм аннан соң беренче ел буена директор булган. Шиһап Нигъмәти минем өчен зур көчле журналист, чит илдә бик катлаулы язмыш кичергән, катлаулы кинолар, театрларда күрсәтелергә лаеклы, кызыклы шәхес һәм күрәбез кызыклы шагыйрь. Нашу семью, в течение многих лет проклинали, преследовали, ругали там и так далее. Деда, значит, называли трусом. Да, только истинный трус может рейс-министра пропаганды Геббельса в глаза назвать дураком за то, что тот татар обозвал ворой. Его назвали скрягой. Да, настоящий скряга может отдать свой дом простому татарину, и тот у него 20 с лишним лет жил, не платя ни пфеннига. Назвали изменником Родины. Да, но когда советское правительство сказало, пленные для нас не существуют, то, извините, их бросили выживать, как хотят. Вот история вот этой книги можно. Вот началась в 1953 году. Когда в одном из татарских журналов вышло стихотворение «Иртыш», и вышло, значит, с аннотацией, что это великое стихотворение величайшего татарского поэта Мусы Джалиля. На что, значит, Бабай написал в редакцию письмо, что Муса Джалиль всю жизнь прожил на Волге. И дальше. А почему стихотворение называется «Иртыш»? Объясните, пожалуйста. Знаете, какой ответ получил? Это было написано в концлагере и назвал Иртышом для конспирации. Чтобы вот это не повторялось впредь, он за свои деньги быстренько издал все свои стихотворения к тому времени написанные.
И вот, наверное, все слышали о третьей моабитской тетради Мусы Джалиля, которую так и не смогли найти. Но вот по предположениям деда, вот как раз вот эту книгу и хотели выставить как третья моабитская тетрадь.